Бір көрішу өзі бір ғөмір Оршалылар Тинчурин театрында қонақ болды. Көштәні шетіп, жыры бию, ойын, күлкі һәм комедия алып келгенлер. Орша яқташлығы жамғияты шырашуында хабаршыбыз Ойзиля Батырхановда болып қайтты. Жырларда жырланған, шигырьләрдә язылган данлыклы Орша ягы якташлары Казанда очрашты. Зур бер гаиләнең озак вакыттан соң күрешеп, хәл-әхвәл белешеп, күңел ачуын читтән генә күзәтү аеруча да рәхәт. Бер-берсе белән сөйләшәләр, аралашалар. Күптән күренмәгән кешеләре бар. Кемнәрдер инде бер ел өйдән чыкмыйча ятканнары бар. Менә шулай итеп, матур итеп, бер-беребезне сагынып, менә шунда очрашырга җыйналдык. Миннән дә бәхетле кеше юк бүген. Түгәрәкләнеп килгән вакытта, 80 яшь тутырган вакытта, бу минем өчен бик зур бәхет, үземнең туган ягымның шушында кичәсендә катнашу. Сөенешемнең иң беренче шул, үлеп бетмәгән без икәнләр дип, Аллага шөкер. Телебез дә бар икән, динебез дә бар икән дип. Иншалла бетмәс дигән өмет белән яшим мин. Быелгы очрашуда җидегән Шишмә Орша халык театры якташлар һәм килгән кунакларга Аяз Гыйләҗевнең Кие урлау әсәре буенча куелган «Удлыкмы, урламыкмы» комедиясын күрсәтте. Режиссеры Озат Зарипов. Спектакльдә ир белән хатын мөнәсәбәтләре, гаилә башлыгы ир-ат нинди булырга тиеш кебек мәңгелек сорауларга җавап эзләнде. Тамашачы исә спектакльне бик тә җылы кабул итте. Монда килеп кергәч, үзем дә шушы сәнгать буенча эшләгән кеше буларак, Орчада да, Казанда да, монда бөтенесе таныш. Аңлыйсызмы? Бөтенесе таныш, теге бер белмәгән кеше юк. Мин инде зур рәхәтлек белән шушында биргә килдек. Чын күңелдән эшли дә, ял да итә белә безнең халык дигән җөмлә нәкъ орчалылар турында. Безнең районыбыз зур районнарның берсе, булган районнарның берсе. Biz бүгенге көндә шул хәл күп күрдек кешеләр чыккан безнең районыбыздан. Аннан соң без тарихлы район, изле район. Безнең бүгенге көндә республикада үзе безнең тоткан урыныбыз бар. Шуңа күрә матур итеп яшибез, матур итеп эшлибез. Киләчәктә дә шулай итеп матур итеп яшәргә насыйп булсын. Ойзиля Батырханова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.